вазифаларны вазифаларын вазифаларын тиешсез кишләргә тапшыру. Без аны башладыкмы? юкмы? Э, димәк эшләрне ул эшкә лаик булмаган кишләргә тапшыру. Бу kıяматның булган һәм гил болып тора торган, без дә сезнең белән күреп тора торган галәмәтен. Э, әлбәттә Аллаһ шулай төзегән, һәр бер орында һәр бер җирдә ул җирнең, ул урынның, ул ішнің, ул вазифаның җаваплы җитәкчесе болырға тиеш. Шулай бит, без инде бер яктан кеше Аллаһ каршында бүтәнсе дә тигез дип әйтергә яратсак та, ләкин шаригать кануннарына килгәндә бүтән кеше тигез. Бүтән кеше биш намаз укырга тиеш, бүтән кеше урлашудан тыйларга тиеш, бүтүн киши харамдан тыйылып, фарзларын өтөргө тиеш, бир кимдә мин фәлән деп, яки фалан фалан деп иштеп, ниндидер вазифадан үзен азат ита алмый. Шулай бит. Бүтүн киши тигиз, ләкин Аллаһ Тагала да тормышны бүтүн киши ичендә тигиз итеп тизмәгән. Бүтүн кишегә дә тиеш тигиз дәрәҗә бирмәгән. Хәтта Куръани Каримдә Аллаһ бер ничә җирдә кабатлый ва ва рафаа фаукакум Аллаһ ва рафаа Ягъни бирләрегезне фаукы багъдин даражат, бирләрегезне икенчеләре каршында даражаларгә күтәрдик ди. Шуңа күрә кимдер җитәкше, кимдер җитәкшенең ярдәмчесе, кимдер гади кеше, кимдер монда җитәкше, монда гади кеше. Тормыш ул шулай бара. Шуңа күрә булырга тиеш илнең җитәкшесе. Һәм бу Аллаһ куйган канун, һәм бүтән кеше җитәкше була алмый. Шулай бит инде. Илдә мәсәлән, 2 җитәкше булырга тиеш түгел. Бригине буларга тиеш. Бу Аллаһның кануны, хәтта халықта да нәрсә дигәнләр, 2 сарык башы бер казанга сыймас. Шулай бит. Накыш шулай, э-э, болған җитәкчесе булган кибек буларга тиеш, шәһәрнең җитәкчесе, районның җитәкчесе буларга тиеш, буларга тиеш, мәхәлләнең җитәкчесе, айышманың җитәкчесе буларга тиеш, һәм менә шулай җитәкчилек тшәт тшәт шә һәр бер гаиләнең җитәкчесе буларга тиеш. Мәсәлән, Аллаһ тағала Ниса сүресендә "Ар-риҗалу каввамуна 'аля-н-ниса" диде. Ирләр хатыннар каршында, гаиләләре каршында, алар җитәкчеләр, ягъни гаилә хужасы ир буларга тештеп Аллаһ тағала тагынлап белгеләп куйды. Хәм менә бу канун ни өчен тәртип болсын өчен. Тәртип булсын өчен, җаваплылык, хаос, тәртипсезлек, җавапсызлык буларга теш итүел. Хәм зур рәхмәте булып тора. Әгәр дә Аллаһ бер халык, бер милләт, бер ил, бер шәһәр, бер махалла, бер ишма, бер гаилә, күп бит инде баскычлар үстеннән хәйерле җитәкше куйса. Бу Аллаһның зур рәхмәте. Әгәр дә ил башлыгы хәйерле булса. Аллаһның зур рәхмәте әгәр дә шәһәр башлыгы хәйерле кеше булса. Шуңа күрә Кім бұлса да болсын дұрыс түгіл. Мөселман кишысы, ғымумен, бұл житя кишилик масалясында бі болырға тийш түгіл, шенки балық башыннан ширидийлар. Илнин башы түзәлсә, ил бітінней түзәлі. Қымар Ибн Абдил халифа болғаш, ол халифалик болғанда илге бик зур баракат келі. Бик зур бәрәкәт килә. шу кадәр күп байлык килә. Хәтта байлар закятларын кимгә чыгарга белми тилмирип йөриләр. Закятны чыгару фарызмы? 40тан бер өлешен. Фарыз. А чыгарга кеше юк. Ни өчен бүтән кеше бай? Пәйгамбар соллаллаһу алейхи ва саллям әйтте бит, шундый заманнар җиттерде, әле бу бар безнең кыямат галәмәтләреннән. Бай үзенең Алтын белән бергән садақасын кимгә бирергә білмей телмирып йөрәде, шунда әйтерләр ана шунда бер киши бар, ул садақаңны алай икән, ягъни мухтаҗ икән, шуңа бар дип әйтерләр дә, ул ашығырды, шуңа ашырды, акчаларын tutup килеп җытуга тигәйтрди. Юк, менә бердләре инде афуй дип әйтерди. Менә Гумар ибн Абдул Газис вакытында шундый хәл була. Қоя бирергә килә. Уңгышлары үсе, бәракәт килә. Хатта Гумар ибн Абдулгазиз амир шығара минем дәулетті, минем территорияда, хатта уақшы қырғы хайуаннар, қырғы қышыларда иза шегірге тиіштігіл. Шуан көрі игінні ғышырын шығараларда, нелерге тау башларына, долаларға кармушкалар ясылар, мақсус. Хәм кішілер ошылықны шында шығарып сала башлый. Кыргый хайваннар, кышлар келе башасын ишин. Олап, карағыз, нендей байлық бола, нендей муллық бола. Коя койрға білмейлер. Шунда ә, бір күтуші, а ол білмей бетінде, хазіргі көбек, первый канал, 2 канал, ютуб, интернет, бір нәсе юк. Илде түрәнің алышынғанын ол білмей. Чынки ол сарық күті. Шунда <shundha>, үзенең тау башында ята бер кинне белми нәрсә булганында сиясәт үзгәргән үзмәрлек үзгәрмәгән, ләкин бу бер гомриндә күрмәгән сәер хәлгә тап була. Бу бойы буе күтү күтә профессионал бу сарыкларны бүреләрдән саклый. Моның кыралы бар, ниге бар, битенсе булгандыр, бәлки дә. Ләкин бу ни хәл күрә, килеп моның сарыклары белән уйный башлыйлар. Һәм кайтып китәләр. Бер сарыкка Бу табигатька قоршай бир. Шуа бетенде. Еңшегенде бу бетенде ғүмүрге бура келген аш сарық мұрларға аның іші шул. Яки орыслан якини. Шұндан бір мусафир келе. Бу кетуші мені қонақ етеді да енді, шайып менде ошап мы. Шұндан шығып кеткенде, бу маңсарау бір қаралыды, мен шұндый саир нәрсеге тап болдым де. бір көргенім жоқ еді. Дүниуда бір хал болды маллады. Чөнки бурылар килеп сарықлар сарыклар белән уйнап, дуслашып, кайтып китә башладылар ди, шуннан әйтә, илнең башы тизәлсә ди, ил тизәлә Бізнің яңа җитәкчебез килде ди, яңа төребез ди. Ягъни, халифатка гадилек кеше килгән, Аллаһ шундый бәракәт биргән, бурылар да тук, сарықларда да тук, уйнилар, шаяралар бір берсенә тимейләр, менә шундый бәракәт килгән. Шуңа күра Кирәккле заманда, кирәклі урында кирәклі кішені болуы бу Аллақның рәхмәте һәм бу дөняның илнің милләтнің халықның түззік болуына зу бәхетлі болуына зур этәргееш болып ра Шунан кре мұсман халлқы. бір қашанда битарақ болрға тедейі Кімңа жеетәкі. Кыманың илиілідә, кеманың ауылында, кеманың мәхәләсідә жеетәкші бола, інки аннан бик көп нәрсе ра. Бұ Аллахы табиғи қанун болып тұра бұл, фитри қанун болып тұра. Хәм Аллах тағалі Әгәрдә бір халыққа, демәк, бәқіт сағадат, муллык, баракат тіләсе, демәк, Аллах тағалі ол халыққа шынды жетекшілер бері. Ақыллы, хикметлі, тұрыш, намуслы. һәм шул жетекші аша бұл халыққа баракат бері. Аллах тағалі нендедір сәбәп білен, Аллах зұлымлық қыла ма? Кімгәдір Аллах тағалі ғаділсізлік қыла ма? Бір қашанда Аллах қылмай. Аллах тағалі тузан біртігі қадарды зұлымлық қыла алмай бір кімгәді. Несправедливіз қылмай. Ол қар уақыт ғаділ. Әгерді Аллах нендейдер сәбәп білен бір қалыққа бәқітсізлік тіләсе, демәк бұ халык нәрседір шіләген, демәк бұ халыкның нендейдер ғаділсізлігі болған, демәк бу қалық ғынаққа шумған, Әгәр дә Аллаһ Тәгаля теләсә бер милләтне юкка чыгарырга, Аллаһ теләсә бер халыкны юкка чыгарырга, бер шәһәрне, бер илне Аллаһ ул халыкка лаиқсыз җитәкше куя. Яғни, ул халыкка лаиқлы җитәкше куя. Дөресрәге шулай бит инде җөмлә. Шул халыкка достойный җитәкше куя. А достой шын достойныны, шин яхшыны ала. Нәшәкүрә шул җитәкшенең кулы белән Аллах нишләтә бу милләтне юкка чыгара, бу җирлекне, бу шәһәрне, бу авылны, бу мәчетне, бу уйышманы, бу семьяны кай вакыт шулай инде. Менә шуңа күрә Фудай ибн дигән сахаба табигыннар заманында безнең зур галимебез була, шунда изге кешебез Фудай ибн Гыят әйтә, әгәр дә Аллах ди миңа мустаҗаб бер дуа бүләк итсә ди, мустаҗаб дигән сүз кабул була торган. әкиятта бар бит, загадай желание, да, и оно исполнится. Альвет тел акиет, лекин тормушта Аллах тағаля хар пейгамберге бір мустажаб берді. Шла бетінде, пейгамбер сау салам аны кулламады, киеметке калдырды, имметіне шафағат қылу ишін. Мене Худай Лебну Гият айта, агар да Аллах мина бір мустажаб дуға бұла кетсе дей, мен ол дуғамны житекшим ишін қылырайым дей. Шынки житекши түзелсе, бітін халық түзеледей. Мене мұндан бек көп нәрсетіра. Бек Һм қиәмәт алдыннан мә шушы фетнәләр, низақлар, төрлі ғауғалар, кешеләрнің иманнары қақшау диннәрі қақшау, шушы шырлар келген келгәш, бғанм бәрііз әйтеп қалдырды. Аллаы тәғәләні инде әмірі бола. Ансын аның әміренән шығып нәсә болмай ішшеләр өстіннән лайыксыз, ул ішке, ул вазифаға, ул орынға лайықсыз туры келмеген кішілер жетекшетіп қойылырлар дей. Һәм алар өзлерінің ғадірсіздіклерін таратырлар дей. Міне, бұл бір ғаламеті болып тора. Яғни, ул шушы орынға белгіленді, ләкин ғилімі білен ул бу орынға туры келмей. Ул шушы орынға белгіленді, ләкин аның намусы бу орынға туры келмей. Яки аның ақыл дәрежесі, фикірләу дәрежесі Урыш әйткәндә явны бу урынга туры келмей. Һәм ул қойыла. Мина бу kıяметнең галәмәте булып тора. Абу Хурайра радийаллаху анху тапшыра бер вакыт сийкле пәйгамбәрбез шулай кешеләр белән җыелышып, сөйләшип торганда бер бадәви килде ди. Кем ул бадәви? Шулда яшәүче, көтү шулай килде һәм ул Kıyamet қашан cita деп sıradı dey. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nişik tıklar bile sülüştü. Şulay sülüşüğün devam etti. Mağa cevap kaytarmadı. Mağa cevap kaytarmadı. Ee, hem e, koy bir kişiler ettiler e, da işitti dey. Bedevinin sırağın Я инде сұрау, бұл сұрауыны қойуы аңа ұшамады. Шынки, қошан дүния біті айынды деп, кәфірлер де көп сұрадылар бет, пеғамбар өзен, мұсқыл етіп, шоа бетінде, бәлкі түрлі шоа болғандыр. Шоа көрі, қой бірлер айттілер, ол аны ешітмәді дей, шынки ол башқалар білен сүйлеш айыды дей. Ләкен сүйлешіп бітіргеннен сан, көп мүдір уақыт өтті бетінде мұнда, минут манда, қоянда қиямет сұраушы деп айтты. Һәм әле бу бәдәвий китмәгән иде. Ә мим монда, я расулллаһ диде. Я Аллаһның елчасы мим монда диде. Шуннан соң Пембер сау салам айтты. Кişиләрдә әменәт беткәш дөнья бетсәң күтте диде. Кişиләрдә әменәт беткәш әменәтлелек дөнья бетсәң күтте диде. Наса ул әменәт? Ну безнең шәһиндә ул, мәсәлән, мин ниндидер аламда да әйберемне минем өчен бәлки кадерле документлар анда языклар ниләр мәсәлән сафарга чыгып китер алдыннан күршемә киртәм дә әйтәм менә без китә идек бер айга ялга бер атнага мин синдә аманат булып торсын әле мин кайтка чалырмын ди менә син моны үзеңә аманат итеп алдың шулай бит аманат иман иман мؤмин бар бүтән исе тамырдан иман инану ышану мؤмин ышанган ягъни аманат ул ышанычлылык деген сөз. Надёжность деген сөз. Надёжность. Пайгамбар саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Кашан кишиләрдә надёжность дигән әйбер бетсә, димәк дөнья бетәсен көтте. Ягъни ышанычлылык бетсә, кишиләрдә кишиләргә ышанып булмый башласа, дөнья бетәсен көтте диде. Шуннан Бадави әйтте: "А әнчик бетәсен ул ди, әманәт ұшан, ди, ұшан, ышанычлылык. Кашан кеше ышанычсыз була башлады?" Шундан соң Пайгамбар саллаллаһу алейхи ва айта: эшләрне булдыксыз һәм туры килмәгән кешеләргә тапшыра башлыйлар" ди. Ягъни ниндидер эшне, вазифаны, дәрәҗәне тапшыралар булдыксыз һәм ул урынга туры килмәгән кешеләргә ди. Менә шунда дөньяны беткәнен көтсәгез дә була ди. Чөнки дөнья булай гына бетми бит инде ул. Дөнья бит ул гөрләп, матур итеп, кешеләр намазлар укып, гыйбадат кылып беткән вақытта бишетмәшә кыямат. Аллаһ Тәгалә дөньяны битерәшә кашан, кашан дөнья инде үзенең нәрсә? Азгынлыкка, бузыклыкка, динсезлеккә шумып үтәшә. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, дөнья биткәндә җир үстендә Аллаһ Аллаһ дип әйтүче калмасты. Димәк инде менә бу дагын бер нәрсә? Җитәкчеләр, ниндидер җаваплы урыннарга кешеләр инде лайықсыз һәм монда теге җитәкче түгел, мәсәлән, лайықсыз, мәсәлән, ул булырга мөмкин, мәсәлән, табиб. Ләкин ул табиб туры килми. Аңа чыннан да аның гылымына, намусына, булдыклылыгына карасаң, кеше кеше гомере тапшырып булмый, мәсәлән, мин теге бер кемдә яманлап әйтәсе килми, ләкин монда шулык имам, шулык имам буларга мөмкин. Буларга мөмкинме юкмы? Шулык устаз буларга мөмкин. Юганың Юганын ул булдықсыз, ләкин ул қойылған шушы орынға. Ул булдықсыз имам, ләкин ул қойылған шушы орынға. Мәселен, мен тегі бұл жетекшілеріні, табиыпларына сөйге екен, юқтарда өзі біз не имамларына. Шоң көрі, қар бір жауаплы орында басылда отырға тиеш ол орынға лайықлы кіші. Аның шул орынға ғилімі тұры келерге тиеш, ятырға тиеш, неге шылай бетінде, ол шушы ұрынға лайықсыз екен, құйылған екен, демәк тәртіп бітәшек, иминлік бітәшек. Нәп, шушы хал болыр дип айтты. бу имам бухари жыйынтыгында килә шулай ук имам тахауи үзенең китабында китерә бу сахих хадис дип әйтелә дөнья белән хасис дип килә инде теге подлец була инде подлец татарча ничек хасис подлис диләр инде әбиләр подлис Ай, хасис ибн хасис. Ягни, тубен кешенин тубен баласы дөнья белән идарайта итә башлагач қиямат җитерде. Ягни, моның атасы да шундый булды. Бу үзе дә шундый тубен кеше. Подлец сын подлеца була инде. Шул вакытта қиямат җитәрди. Ә иң хәерле кеше иманы болған, ата анасы лайықлы болған кіші болырды. дей. Рамда курсата, нен деген аштаб олмасын, кішінің әти әнесі, шынки, нишектелер әлі, алма ағашыннан, ерек кеттішмәс деген, кеттішмәс деген, айбір бары туры келе, жаңа көрі кішіні, кішіге вазифаны тапшырғанда да, кішіге нен дедір, ішіні да, бары бар, аның әти әнисенә қарау бар. Хатта ғайла қырғанда да, Үзіңе, мәсәлән, хатын сайлысыңмы, ир қарысыңмы, балаларыңа, қызыңа кияу керекме, улыңа Кия, келін керекме, бар бір әтен еге қарала. Шолай бетінде, шынки тәрбия, ө, тәрбия нешік болған, нешік-нешік мұна пиамбар сау сәлем айта, хасисінің ұлы хасисты, яғни падлет, сын падлецады. Атасы да шынды болған, баласы да шынды, хамыл идара айтады, дөнья шулай бетады. һәм ә ин иң хәйрли ди иманы булган ата лайық лайык булган кеше ди. Ягъни ата-насы тәрбияли лайык булган кеше ди. ну бу хадис турында инде күпсиләргә була һәм минемчә инде моны без тормышта күреп торабыз инде. Шулай бит. Күреп торабыз. Ә да хәтта ислам дәүләтләре нишек үсте, нишек шәшак атты, ничек җимерли, хәтта шуларны ирансаң да курабыз. Бик көп нәрсә җитәкчедән торды. Бик көп нәрсә җитәкчеләрдән, түрәләрдән торды, чөнки булды заманалар, ислам үммәте шешәк атты. Ислам үммәте шешәк атты, байды. Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирде. Менә шул халифалар вакытларын карап, ничек алар гадил булдылар. Шул ук Омар Умар ибн Абдулгазиз вакытын ничек алар көчле булдылар. Әмма шул ук вакытта килде шундый кешеләр, шундый түрәләр, шундый җитәкчеләр. Аларның үзләрендә динләре бик какшаган иде, дөньяга бирелделәр, дөнья малына шумдылар, анда хатын-кызга бәйләнеше беттеләр һәм нәрсә Аллаһ Тагала дәүләтне дә шуларның җитәкчелеге белән җимерде. Шулай бит инде, дәүләтләр җимерелде, илләр җимерелде. Әйе. Ну, без бит инде аны дөньяга гына түгел, мәсәлән, булды исрекләр ил белән идара иттеләр инде. Шулай бит инде, бөтен дөнья күлде, хәтта безнең илдән күлде. Бетінде, ісриклер идар айтты, тирли вақытлар болда шылай бетінде. Шуан көре, ол инди Аллах тағаляның бір қуйған қағидасы, хам, Мугауия, радияллах, уан хутапшыра, пиамбар сау салам айтты, миннен сын шунды житакшылар келирдай, алар сус сүйлагамда башкалар бір ким аларға қорш айт алмастай. Башкалар бүтән бер кем аларга каршы әйтә алмасты. Ягъни каршы әйтмәсте, чөнки бер яктан каршы әйтерлек кешеләр булмасын инде бәлки. Аннары соң үз фикрен әйтерлек кешеләр, аннары соң кешеләр дә ялагайлык була. Ягъни, мәсәлән, җитәкче караны ак дип әйтсә дә, акны кара дип әйтсә дә, башкалар күрсәләр дә әйе дип кул чабып торып, менә ул бит инде нәрсә, шундый нәрсәләр дә һәм маймыллар сикергән кебек утка сикерләр ди. Маймыллар сикергән кебек утка сикерләр ди. Ягъни тәгә фикер каршылыгы, ниндидер кешеләрнең фикерләре кабул ителми. Ул мәсәлән, әгәр хәтта дүрт халифаның иң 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 мәсәлән тарихка кирип калды бит инде итеп мәсәлән Гумар ибн Абдул а Гумар ибн Хаттаб шула бит инде мәсәлән күп кеше Гумарны бит шундый ләкин Умар ибн Хаттабта қатılık болды, һәм ул қатılık керә иде. Чөнки ул bütün фитнеләрне qurutıp турды. Бир кем баш көтәрмәде, тәртип болды. Айкинчы яктан кимдир өзениң фикрен, өзениң қаршылыгын белдерәсе келса, мәсәлән, қаршы насихатын. Мин әйтмим ниндидер бун турында, революция турында, Ғүмәр вакытында алар берсе дә да ни прошли ба. Мендә сүз бара өзениң фикрен, өзениң риза ниен әйту. Мәсәлән, Ғүмәрдан قурықмадылар. Хатта Умар ибн Хаттаб бит инде Мәдинада булды. Ул халифа булды. Һәм халифалыкта бит инде төрле, мәсәлән, Яманҗирлеге, Миср җирлеге, шулай бит төрле җирләр булды. Шәм, Сириялар, башкалар, Әзербайҗан Умар вакытында бит инде келде. Һәм аның һәрбер җирдә наместниклары бар иде. намесник, ниндидер наместник әмир, мәсәлән, халыкны ранҗитса, рәхәтләнеп әмир үстендән килеп әйтерләр иде. Әмир ну, дә ну, булгандыр индедер шираклар, ләкин Гумар ибн Хаттаб аларны яқлыйды. Хәтта Нида Египетта, Египетта ярыш үткәреләр, йыгру буенча һәм анда бит инде мусламаннардан тыш христьяннар бар и, кыптйләр, коптй коптй. Нә карасагыз, Googleдан коптй Египетский христианнары, алар бурынгыдан шунда яшаган инде. Һәм алар гымер вакытында яшәдләр шунда. Ислам дәүләтендә яшәдләр, бер барып суймады да, үтirmedе да аларны, башларын кесеп, диге игелләр кебек видеога татышмады. Һәм шундый хәл булар бер не, бер кипти йигити, христиан йигити узып кита. Беренче килә, икенче гам, не, Амар ибн Гасның улы килә. Ә Гамр ибн Гас әмир була. губернатор була. А губернаторның улы бірінші орын аларға тиеш бола, какой-то бір христиан малай келген халифатта, ислам дәулетінде, узып кеткен де мұны пашот маңа болған. Шонан бойында ашуын тұй алмай, хам қомшысы білен кетіріп суға тігі неге. Бұ малай, әтесе түгел Әтесе түгел малайы кетіріп суға да, как ты посмелды, неде, абагна сына самого достойного Ягъни мин аның әтисе бит инде самый достойный монда җитәкше, а буның бу аның малайы син тиеш түгел инде. А малай аптырап тормый Мәдинәгә китә. Гымар янына. Гымар янына килә дә әйтә: "Әй Әмирул Мؤминин ди, менә син куйган кешенең улы мине шулай ди. Шунасын әйтә, моны да урнаштырыгыз, ашатыгыз, чыртыгыз ди, һәм әйта китерегез ди, самого достойного һәм сыны самого достойного Малайын алып килегез ди. Китерәләр Һәм шунда суд Болды мы шел халь, болды дай. Шундан бир камшина дай, тега малай гайта, губернаторан малайна. Камшисын тарты ала да, хептега гайта, ал камшин дай, ала. Удар дай, сына самого достойного дай. Сена сукты мол дай, сукты дай, узына да сукты. Бу ала да суға малайна. Айя. Шундан нене суза, ғымарга суза, нен камшисын. Ғымар кирибереда, а хазырдай, удар самого достойного дай.

Шуңа күрә менә каршы тиге каршы фикрен әйтүчеләр булмасты. Тиге әйтергә теләүчеләр дә булмасын инде. Тиге бер җитәкше әйткәндә бит, ни, фикрен әйткәндә инде шушкан да бармы ди, кемдә фикрләр ди, бер әйтәди. Ну, бу мәсьәләдә фалан фалан эш минем бар ди, ну минең белән килешмим дип әйтә. Бу фикр белән мин килешмим, үзем дә аның белән дип әйтә исән күрәсе итекчәйте со аны гына дөрес әйе. Наша күрә анырсың инде Пәйгамбер с.с. айти алар шушы дөньяга бирелеп дөнья рахатлары, дөнья лаззатларына шумыпты. Алар шушы ил белән идара айту, ягъни халык белән идарә итү эшләренен яра гайрлар дип килә инде. Яра гайр дип килә. Ягъни тиге власть, байлык, көш, ул инде кешенин нишәте. Бар бір буза, буза, Хам ғубады, ғубады ибн Самит айта, пиамбар салу саламның шынды сөзі барды, келер кіннерді, жер істіна шынды жетекшілер келерді, аларды шушы жетекшіліктен түрлі нәрселер білен мәшғул боларларды. Яғни жетекшіліктен ерағайырларды, түрлі үшлер білен. Хам хатта намаз ұқушылары намазларын кешектірілерді. Хам тиешлі уақытынан кешектіріп ұқырларды, сыңынан ғына ұқырларды соңыннан ғана оқырлар еді яғни мында бит енді пайғамбар саллаллаху халифалық турында сөз бар ислам дәулеті турында хатта аларды нәрсе намазларын уақытында оқымасылар дейді түрлі нелерге шумып енді түрлі ішлерге нелерге екінші бір хадис умму сәләма тапшыра Ради Аллаху анха пайғамбар саллаллаху алейхи салам айтты шундай жетекшілер келер ди шундай төрәләр келер ди аларныңды

Һәким инде шушы э-э үз-үзләрен татыш, начар татышларына каршы чыкса, ул Аллаһның ашуыndan قтылды. Ягъни, әйтсә инде, һәким инде аларга э-э нитеп турса, ягъни хуплап турса, хуплап турса, һәм аларга иерсә ди, қиямет көнндә җавап бирәр ди. Бу сахих Мүслимдә килә. Сахих Мүслимдә килә. Шуңа күра, күп нәрсәләр килә инде, ягъни күп мисаллар килә. Бу өлкәдә һәм шулдан да Пиамбар Саусалам айтынды, шушы заманнар, шушы вақытлар келерді. Хамшыннан да, енді қорысын, хатта қой вақыт, ғади гіне, нишен айтырға, әләне зур орында түгел, ләкин қорысын, шынды кеше утра, не білімі ек, не иқласылығы ек, не тұрышылығы ек, не қоян сені қоян кетіріп қойдылар деп сұрайсы келі қой бір кішілерден. Хатта қой, барсаң, мәсәлем, теге шулук ниндидер түрлү мәсәлән госрегистрация кебек менә шундый бар бит теге кай вакыт килеп нитәсең теге шундый бир кызу тора ул вообще аңа кишилер да кирәкми кебек ни хәзер инде альхамдулилла бездә соңгы вакытта менә бу мфцлар ниләр тикшерәләр интернет тегесе бусы хәзер шулай бит инде теге жалобалар белән нәрсәдер бар китеш ләкин кайберләренә карыйсың теге бу каян монда килеп чыкты микән кайсы планетадан төштү микән деп уйлап куясың шулай бит һәм ул чыннан да күп жердә инде күп жердә Хатта нишлисен уйнды ол бізнің, өзі бізнің да қой вақытты шынды мәхәлелерді бар, мәселен, бұ мәшіттің имамы бар мысын деп сұрайсын? Ай, келіп күресің да, тігі имам, ек, тігісі баса мұлла болып, мұнсы баса, тігісі хұжа, мұнсы хұжа. Ай, ол бетінде неші кәйтірге хұжасызлық, хұжасыз орында, ол бек тез хұжалар табыла. Шылай бет, тігісі хұжа, мұнсы хұжа, бүтінісі біле, бүтінісі ғалим, бүтінісі ғайат ұққыған, хадис кетірі. Ай, ай, имам, ек, ныңқыты қ әшткәерге. Андыйларды бар нишесең, бар, к көә ул менә урыннарда лайықсыз кешеләр отыр қиәмәт алдыннан деген сз ол бар. Алдағы, ләкин ләкин тағы бер нәәнн әййтеә керек, мәсьәлән жеитәкшеләр, түрәләр, бигерәк тә ислам халифалары тонда сөз бара. Анда инде қой вақыт, мәсьәлән шундый неіәйтерге кемшеілілі житәкшләр құылса да ләкин ислам, әйе болған әмирге қоршы ниндидер күш туплау теге бунт революция ислам улай бергә қоршы булды ни өчен чөнки аның зыяны файдасына қарай көбрәк була аның зыяны файдасына қарай көбрәк була чөнки күпме қан түгеләр күпме нахакка кеше үтерүләр балаларның үтерүләре менә шу бунт вакытларында килеп чыгаенә гадәттә шулай бит хәтта менә шулык шығлық... Хатта шул ук безнең заманда туры килгән, мәсәлән, шул ук Сирия вакыйгаларын алсак, шулай бит инде. Әйе, мәсәлән, инде без мусульманнар буларак, без әйтмибез, Сирияның президенты тиге бүтнә берсендә дөрес эшләде дип ни дип, ләкин мәсәлән, кем сугышны башлады, аны юкка чыгарабыз дип, бүген үзләре дә уйлыйлардыр. Әйе, нәрсәгә килеп җитте бу? көпме кван түгүлү, көпме илне, ни төшобиз, мына һәрберне ул нәрсәгә китерэп чыгара, шуны қараға керек. Әйе, көпме халык кырылды. Ил җимерілди. Көпме галимнар китеп итте, кашып. Ул галимнар кашан кайта татаган? Кайталармалар юкмы? Әйе. Мына аның ние тарихы җимерілди шуабет инде. Көпме диге аның тарихи экспонатлар, ниләр, бүтүн-бүтн нәрсәны тармар иттеләр бит инде. Мына шуннан ни карасаң, хәтта күп кына җирдә ул нинди кан кыюларга ниләргә китерде, ул тарихта күп инде ул. Күп, күп. Шуңа күрә Пәйгамбәр сәллам бу әйберне нәрсә диде? Әгәр ислам, мәсәлән, үммәте, ислам милләте җыелып бер җитәкчә астында яшиләр икән һәм кимдир шушы җитәкчәгә каршы чыкса, хәтта пәйгамбәр нәрсә диде? Аны үтергез диде. Хәтта шундый әйбер бар, бунтарларга каршы хөкемлек булды. Чөнки ул жетекшілікке неге қаршы келді деп, ол инде ол нәрселер тегі бік қатығы құйылды ислам нейінде. Шынки әйтен бит көп мүмі қан түгілер, ана Құсман ибін ғаффен вақытында көп мүмі кетірді, ғали вақытында шушы бұнтлар, ол біт қай бір кіші фәрішті түшіп, Жабраил фәрішті түшіп отырса да, жетекшілікке ол риза болмай аша. Құсманнан риза болмайлар, өлеп қарағыз, Құсман. Пиамбар Сауселенің яратқан, нинді яратқан кішісі Құсман, нинді ғадел кіші болды. Көп Түзүдә экономиканы, нине төзедә, хәтта кайбер илләрдән кафырлар күшіп, ягъни мусламан булмаганнар күшіп, килеп, шунда яшилар иде, риза булып ул төзегән системага, ләкин кайбер үзләрен дохи мусламаннар деп йөрүшләр бун күтәриб, соңыннан Ғусманны үтर्डләр, хәтта Анна Ғали вакытында күп дәвам булды. Хавариджлар менә бу ягъни исламдан чыгарып, сез мусламан түгел деп ул нәсаләр булды инде. Бул да дә бара, бүген дә бара. Шулык шу әйткәбез инде игелләрнең иләр булды бит инде. Алар бит тоже без бит деп төсейбез дип тоттындалар. Бисмиллә дип, Аллаһуакбар дип шуай бит. А күп моқан түгел, күп мәниәт китर्डлар. Алга таба, алга таба э-э ахлакы түбәнчелек, ягъни хәтта мусламан уммәтенең кешелекнең ахлакы түбәннәкә төшүе, ягъни ахлакны йогалтуы, Әлбәттә, һәр бер милләтнең, һәр бер халыкның аның дәрәҗә дәреже, дәрәҗәле булуы уларның кайта аның кайта ахлагына, аның кайта тәрбиясенә, аның кайта аның, аның мәгърифәтына, гылымина кайта шулай бет инде. Мәсәлән, милләт модан булса, ул бер ҡошанда дәрәҗәле милләт була алмай. Милләт ниндедер әдәпсىز булса, ахлаҡсыз булса, ул бер Үзенең үзенин дәрәҗәсе белән дан-къыз шәһрәт казанальмы? Шулай бит инде. Шуңа күрә милләт җир үстүндө дәрәҗәле тарихта биюк булып калсын өчен ул милләтнең шәхесләренә, кайта шәхесләр буларга тиеш әдәпле, тәрбияле, гылымлы, зур-зур биюк işләр эшләргә тиешләр. Шулай бит инде. Шуңа күрә Алла Тагаланың менә тагын бер шундый әмер инде, агар дә милләт дәрәҗәгә лаик булмаса, Allah Teala şuşu millet ağızlarının edeplerin, terbiyelerin алып, alarını tümen geçirir. Bu ne bile biz bitir. Şimdi milletler alar işi buldular. Şu an bitindi. Bu bitindi. Tübençilik, tübenlik, hurluk buldu bu. Alar işip halak buldular. Zina kılıp halak buldular. Azğınlık bilen halak buldular. Ham bugün de biz kurabız. Şu an bitindi. O kızganış bizden de biz bu tügül. biz mi, işib yatsa? Ha? А я безнең милләт ничек көтәрсәбез милләт. Ничек ул бай булсын. Шулай бит инде. Ул ата-анасы исрек кешедә ничек тәрбияле балалар үссен ди. Шулай бит инде. Менә шундый бер бәйле. Һәм Аллаһ Тагаләнең инде бер әмере шушы дөнья бетәр алдыннан кишләрдәге ахлакның төшүе, кишләрнең тормышлары бузуы. Менә ул шуның белән бәйле. Һәм Хузайфа ради Аллаһу анху тапшыра Пәйгамбер саллаллаһу алейхи وسلم Безгә дә ике нәрсә турында хабар бирде ди. Шуларның берсин мин үз күзим белән күрдем ди. Хәзер инде икенченсен күтәм ди. Хәзер икенченсен күтәм ди. Ул дә әйтте надежность, шанычлылык. Ул кешеләрнең йөрәкләренең нигезенә иңдирелде ди. Бу нәрсә дигән надежность, шанычлылык, ол ней? Природныйй бер. Табигыйәй кешегә ышанычлы, надежный булыр өчен обязательно құр Коръанны укырга кирәкме? Юк. Ха? <су> <ға>? Юк. <су> ул фитри нәрсә. Ул фитри нәрсә. Шуңа күрә, э, Хузайфа әйта, э, э, Пәйгамбар сәллам безгә дә шушы ике нәрсәне әйтте ди. Әманәт ул кешеләрнең йөрәкләренең асылына индирелгән ди. Аннарысың ди. Алар моны ди Коръан һәм Сүннәттән укып белдиләр ди. Яни, Құр'ан сүннет келгәшті, шыннан да аманет, шанышылық бұларға тишдіп етті дейм. Хампи Амбар Сава Салам хабар берді дей, ниші гетіп шушы аманет кетешек дей. Кышы аз ғына вақытка үклап кетирдей, хам анын шушы үклаған вақытында ерегіннен шушы аманеті алынрдый, шанышылығы алынрдый. Хам ол аман изгена қалырды, ашерегена калды. Ягъни бунда аманат булган икен деп изи калды. Эйе. ол ул дагын яклап китерди. Көп мәдэр вакытқа һәм тагын бер өлеше гына түгел, хәзер инде битеннәй аманат алынырды һәм аның урынындады ул шушы ни ке белгенде тиге. Суы, кайнар суы тишкәш валдыр калып эди Шул шуның шул гына изи калырды, шул изи гына калырды. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям инде шуны күрсәтер өчен, ул хатта нидә бер кичкене ташны алып куйды ди, үзенең аягына куйды ди. Аягына куйды ди, менә шулай гына калыр ул ди. Шулай гына калыр ди. Ягъни аманат китерди. Әйе. Ул ди нәрсә ди? Синдә янып торган бер күмерне, янып торган бер күмерне ди, Шулай чырып җибәргән кебек булар ди. Көмир нитә бит инде? Пишырып кабара шулай бит инде. Һәм соңыннан кешеләр ди үз ара килешүләр төзи башлардылар ди. Ләкин килешүне төзегәндә ди, алыш бирештә ди, кире кайтарырга дигән аларның уйларында да булмасты. Менә Алар бетінде келішу түзейлер қа. Мәселен, сен мен ашуны берег әтейш, мен сен ашуыны. Алар келішу түзей әшеклер дей, ләкен аларының ниетлерінде де ұқ дей. Нәрсе? Бұ ақшаны береге дей, яки бұ таварыны береге дей. Демек нәрсе? Надежность біте, все. Кіші келіше, хам дагауырны ұлап та бермей. Ұлап та бермей ол. Хам заманалар шул қадар, яғни кішілер шул қадар бұ вақытларда бұзылырды, Хатта кишилер сөйли башларлар дий, шундый шундый халыкта бир ишанычлы киши бар экен деп сөйли башларлар дий. Уйлап карагыз, да такой степени ишанычлы кишилер битә. Хатта ул ишанычлы кишиләрне тиге ничек тиеләр әле легенда кебек сөйли башлаячаклар. Менә шунда шундый бер авылда бар икән бит әле ул бер ишанычлы киши дип сөйли башларлар дий. Тиге бер намуслы киши бар бит әле дип әйе. Хәм сөйли башларлар ди, кеше турында әйтерләр ди. Менә ди, бу кешедән дә акыллы, бу кешедән дә шанышлы һәм яхшы кеше юк дип сөйләрләр ди, ләкин ул кешенең дә йөрәгендә ди, хәтта гәршиш бер төгә кадәр дә нәрсә? Иман болмасды. Мина, хәтта шундый кеше турында да сөйләячәкләр, әй бу шундый шанышлы, шундый яхшы кеше бу ди, хәтта да йөрәгендә нәрсә? Gärşiş bir түги qadar da e, iman bolmasdı, iman bolmasdı. Ham Хузайфа радиллаху анху bu beyimde sahaba tapşırdı bu hadisni. U olaita, "Men de şundi zamanlarda yaşadım de. Kim biləndir sәүdə itəsi bulsa da, men artıq öyləsi yox idi. Ya'ni şundi zamanlar buldı de. Kim biləndir alış-biriş sәүdə shitəsi bulsa, artıq

Ақша берсе мәнді немі ол аны қойтартқан, шөнке түгі саулақтан құрқатырам Аның дейіні иманы қойтарттырып бирайды мен ол әмәнетіні дей. Әгер ол мүсілман болмаса дей, мәселен, христиан күшісі, яқи яхуд күшісі болса дей, жетекшісі мен қойтартып берейді аны дей. Жетекшісі мен қойтартып аны Ә бүгін мен бір кім біленді, мен шул күшіден, шул күшіден, шул күшіден башқа бір кім біленді келіші түзе Чөнки мусульман болса аның юқ иманы, яғни тақвалығы юқ, иманы юқ деп айта алмаймыз енді, чөнки иманы болмаса кафир бола. Мусульман болса аның тақвалығы юқ. Аллаһтан қорықмай. Әйе, шаны шанып болмай. А, не болса, жетекші де қайтарып бере алмайды дин кісі болса да. Әйе. Оша көре осылда мына бу надёжность дирислик ул фитри Ул кешеләрнең йөрәкләренә сеңдерелгән һәм Коръән сүннәт шуны ныгыткан. Ләкин кешеләр иманнан, диннән тайпылган саен, менә шушы нәрсә күрәбез һәм бүген дә шулай. Менә бүген дә кай вакыт, мәсәлән, мәчеттә намазда бергә, машалла, бергә басып торалар, бергә дуа кылалар, бергә хәтбә тыңлыйлар, дуслар, базарға чыккач, дошманнар дошмангайланыдыр нишен намазда дуск кебек а базарда ақша күрдләр бір бирси белән сауда итүштәләрдә хәзер салам да бирмиләр бер-бирсенә чөнки намазда күп вақытта аның ким икәнен билеп булмай һә менә шул саудада шулай бит бис тигесеннән алган тигесеннә әҗетен кайтармый әй вазифасын үтәмми тигесен эшләми бисын эшләми шул ук да шул проблема мәсәлән килгән бисмилләлә Казан меня бик шадабы, давай меня Казан обир. Все нормально, иншалла, ты где себе Анда ягрмешли Казан алды. Шайдан кайтар бат. Меня кайтар дон А мы там не сошлись характерами, ты где себе сы. Семья сон корами, сабры тескими. Як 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 ирисенчя Казашулай. Ай, а он обитнесе, он обиткнсайн

Базарда товарыңды тапшырдың, ул сені алдады. А мында сен яратқан қызыңды тапшырдың. Шылай бетінде, ул сені алдады. Әйе. Мына шуға көре, ул жауап, яғни шанышлылықтың бітуі, ул енді зор проблема. Ул зор проблема. Хәм біздің бит уақыт бітті, 1 минут қалды. Яра келесі дәрісінің башы, а темасы просто тиге ұзақ ирақ кетмеске. Ней, құл хатын хужасын тудырыр. Кул хатын хужасын тодырыр. Ялан тәпиле сорык китушләре биек-биек биналарда кич сынашыр инде. Менә шул хадисгә токталабыз да, 2-нче дәресгә битерабез да, иншаллаһ хам алга таба, ул да күп икән ә. Әли булмаганларга нитербез, 1-2 дәресе токталып аларбыз, ярыймы? Булмаганларга. Хамандансың безнең китаендә зурлар, зур галәмәтләр. Ол галәмәтләрне дә. Ну бер бу галәмәтләр белән бер эш дәрес үтәр инде безнең. Әйе. Алай гына булса, юк, алай гына түгел икән. Күңелегезне киң тотыгыз. Субханакаллаһумма бихамдик шаду ва ла иляһа иллә